Тагын җансыз ясалма чәчәкләр. Театрда гомер-гомергә ясалма чәчәк белән уйнаталар. Монда килдем, инде тагын ясалма чәчәкләр. Ярый әле ирем тере чәчәкләр алып кайта. Чәчәк тә чәчәк дисезме, хөрмәтле тамашачылар? Бүген бездә кунакта флорист. Э, Милли чәчәкләр студиясе флористы, сәнгать белгече, укытучы Диләрә Гафиятуллина. Әссәламәгаләйкүм, Диләрә. Алейкум ассалам. Хөрмәтле тамашачылар, Хозур ТВда хәерле сәгатьтә тапшыруы башлана. Безнең белән булыгыз. Диләрә, әйт әле, Милли чәчәкләр студиясе башка студияләрдән нәрсәсе белән аерыла? Беләсеңме, бүгенге көндә чәчәк кибетләре һәр адым саен диярлек. Без миллине уйлап чыгарганда, аңа ниндидер җан, ниндидер идея кертергә теләгән идек һәм үзебез шундый татар гаиләдә үскәнгә күрә бөтен гореф-гадәтләр, ниндидер милли бәйрәмнәр, алар барысы да безнең гаиләдә бик сакланган. Һәм нишләптер бүгенге көндә зур шәһәрләрдә алар ничектер югалып китә дип әйтергә була. Онытыла барамы күпмедер дәрәҗәдә? Әйе, әлбәттә. Зур шәһәрләрдә кеше дә күп, милләтләр дә күп һәм аның тәме ничектер югалыбрак китә диергә була. Казанда, мәсәлән, кибеткә кереп татарча сөйләшерлек кибетләр бик күп түгел. Без, мәсәлән, хезмәтне берничә телдә күрсәтә алабыз, татарча да, русча да, инглизчә дә. Чөнки заказлар төрле шәһәрләрдән, татарлар хәзер төрле илләрдә яшиләр һәм Казанда яшәгән туганнарына чәчәк бүләк итергә телиләр, мәсәлән. Һәм андый заказлар булганда да безгә ул бик кызык һәм безнең ничектер мөмкинчелекне арттыра диергә була. Әйе. Чәчәкләр ничек милли була дип. Әйе, ничек алар э, чәчәк чәчәк бит инде ул. Ничек итеп милли рух өстисез сез менә шушы гөлләмәләргә? Әлбәттә, э, татар дөньясында орнаментларны карыйкмы без, бизәкләрне карыйкмы, анда күбесендә э, чәчәк һәм үсемлек мотивы кергән. Әйе. Һәм Шундый э, гадәти чәчәкләр дә бар. Мәсәлән, лалә чәчәге, кыр чәчәкләре, алар барысы да э, шундый милли рух кертә. Э, мәсәлән, чәчәк бәйләмнәрен без менә мондый матур тасмалар белән бизибез, милли рәсемнәр төшкән һәм котлау хатлары, чакырулар, шундый рәвештә дә ул бүләкне ничектер тулай тулыландырабыз, әйе. Без дисәң, син бу эшне кем белән башлап җибәрдең? Апа белән. Бер туган апаң белән. Аның Без- исеме ничек? Аның исеме Гөлнар. Димәк, Гөлнар белән Диләрә ике э, кыз менә шушындый зур эш башлап җибәргәннәр. Хәзер инде ничә ел сезнең студиягә? Ә Менә февраль аенда 4 ел була. Субханалла, ихтыяҗ бармы соң? Әйе, әлбәттә. Ихтыяҗ э, күбрәк э, нәрсәләргә менә? Шушы язуларгамы, открыткаларгамы, менә сезнең ябыштыра торган э, бүләкләрегез дә бар бугай, әйеме? Әйе, ул гомумән Telegram өчен стикер пак аерым. Ул электрон форматта инде күптән кулланыла. Ә хәзер без аны шундый материаль рәвешкә күчердек дип әйтергә дә була. Ул э, наклейка сыман әйберләр, әйе. Болай э, бөтен без ясаган әйберләрнең һәрберсенә үзенең э, Алучысы да була дип әйтергә була инде чәчәкләргә дә, котлау хатларына да, туй бизәлешләренә дә, әлбәттә. Ә менә бу дини бәйрәмнәргә бүләкләр идеясы кемгә килде? Башта бит инде ул сезнең чәчәкләр студиясе буларак кына барлыкка килде. Шулай бит, хәзер бит инде сез анда баллар да бар бугай инде бүләккә, сез һаман үскәннән үсә барасыз. Менә монысы кемнең идеясы? Күбесенчә безнең берәр яңа э, әйбер килеп чыкканда, ул безгә үзебезгә кирәктән дә чыга. Без бит э, шул ук безнең сатып алучылар кебек шул ук шәһәрдә, шул ук яшьтә, шул ук теләкләр белән торабыз. Һәм безгә үзебезгә кирәк булгач, бәлки ул тагын кемгәдер кирәктер дип э, уйлыйбыз да без аны шул Корбан гаетенә, Ураза бәйрәменә, ашлар уздырганда, мәсәлән, кечкенә генә күчтәнәч җибәреп, ничектер бәйрәмне матурлыйсы килә, чәчәкләр белән генә түгел, ә кешене буш кул белән җибәрмәс өчен гадәттә. Без менә матур шундый кечкенә генә тартмалар ясый идек. Аларга чәй я җимешләр тутырырга була. Һәм һәр кеше өчен шундый аерым кечкенә генә бүләк ул. Ә ул гади чәйме, әллә инде сезнең ниндидер татарча чәегез дә бармы, мәтрүшкәләр белән? Әйе, без кипкән үләннәрдән дә чәчәк бәйләмнәре ясыйбыз. Ул мәтрүшкә, бөтнек, шундыйлар. Аларын җәй көне үзегез җыясызмы? Кайчакта без аларны сатып алабыз, кайберләрен үзебез җыеп киптергән идек. Сөбханалла. Ә менә бу ленталардагы менә шушы бизәкләрне э, син шәхсән үзең уйлап чыгарасыңмы, әллә инде каяндыр э, эзләнеп, актарынып, эзләп табасыңмы шушы орнаментларны? Иң баштан милине ачыр алдыннан мин э, сәнгать белеме алган идем. Мин белемем буенча рәсем укытучысы һәм без әлбәттә укыганда да ул темага кергән идек. Әлбәттә, ул темага багышланган китаплар да бар, иллюстрацияләр дә бар. Ләкин без үзебезгә ясаган орнаментларны, тасмаларны, аларга барысына да ниндидер яңалык кертергә тырышабыз. Аларны искеләрдән копия гына ясап, безнең өчен ул кызыклы түгел. Аңа берәр яңа форма, яңа төс, гадәти булмаган төсләр катыштырырга, мәсәлән. Я гадәти булган төсләр, яки аларның бизәлеше, формасы бүтәнрәк. Аларны тасмаларның бизәкләрен без үзебез ясыйбыз, әлбәттә. Менә монда ясалган, язылган сүзләр, аларны каллиграф белән берлектә эшләгән идек. Без аларның сүз тезмәләрен, сүзләрен уйлап чыгардык. Үзегез? Әйе, аннары ул аларны шундый матур рәвештә, каллиграфик рәвештә ясап бирде инде безгә. Ага, менә монда укып китсәк, нинди сүз тезмәләр бар? Эчем поша бар менә монда. Әйе, шундый аларны ничектер кулланырлык та, кызык итерлек тә иткән идек без. Җүләр дигән менә монда. Тәмле төшләр, чәй эчик әле, ул шундый кирәкле. Сүз тезмә, җомга мөбарәк булсын, мәсәлән. Менә сиңа мә дә бар әле монда. Әйе. Тагын монысы минем батырым. Сәлам. Хәлләр, йөрәк маен. Субханалла, бик кызыклы наклейкалар бу, бик кызыклы сезнең эшегез чыннан да. Миңа калса, сезнең менә э, сез үзегез дә гүзәллек, матурлык яратучы кеше һәм э, башкаларның да тормышын шушы матурлыкка бизәүче миңа калса, әйме сезнең тормышыгызның шигаре дә шушы бугай. Алай дип әйтсәк тә була. Минемчә, һәр кеше көн саен үзенең сайлавы белән, үзенең гамәлләре белән дөньяны ничектер үзгәртә. Һәм кеше яхшылыкны, гүзәллекне сайласа көн саен, ул әлбәттә бөтен шундый дөнья хәленә дә йогынтысы булачак. Һәр кеше үзенең бер уңай якка өлеш кертергә тиеш. Һәм мин ясаган чәчәк бәйләменнән, мәсәлән, кеше елмая икән, димәк, мин бүгенге көнне бушка үткәрмәгәнмен икән. Әйе, әйе. Ничек инде чәчәккә елмаймыйсың? Чәчәк бит инде үзе бер могҗиза, үзе бер матурлык. Ходай тудырган матурлык бит ул. Монда инде хәтер тере чәчәкләр турында сүз бара, әлбәттә. Билгеле, аның э, ясалма чәчәкләр дә матур, ләкин аларның җаны юк. Тере чәчәккә җитми инде. Э, үзең әйтеп киттең, син рәсем укытучысы да, бүгенге көндә дә син бит балалар укытасың, шулай бит? Әйе. Э, ничә яшьтәге балалар, кая укытасың? 6-7 яшьлек балалар рәсем мәктәбендә. Син инде аларга матурлык күрергә өйрәтәсең, шушы матурлыкны күреп алып, рәсемгә, кәгазьгә төшерергә өйрәтәсең, шулай бит? Ә ничек уйлыйсың, балалар матурлыкны безгә, олыларга караганда нечкәрәк тоялармы? Минемчә, әйе. Балалар карашында бөтен нәрсә шундый гади, чиста, аларның уй-фикерләре дә, алар нәрсә уйлыйлар, шуны әйтәләр. Алар үз эмоцияләрен яшермиләр, үзләренең хисләрен э, качырып әйтмиләр. Һәм рәсем ясаганда да алар аны ничек сизә, шулай рәсемгә төшерә. Һәм мин күбрәк укытканда балаларны ничектер кисточка тотырга, э, буяуларны берләштерергә генә түгел, ә дөньяны бүтәнчәрәк күрергә дип өйрәткән идем. Чөнки мин үзем рәсем мәктәбендә укыганда, ул шундый минем истә калды бер шул дәресләрдән соң өйгә кайтканда тирә-якны караганда мин аны ничектер бүтәнчәрәк күрә башладым дияргә була. Чөнки без рәсем ясаганда, мәсәлән, менә монда караңгы төшә, Бу ягына әзрәк шәүлә. Әйе, зәңгәррәк төсләр катыштырырга кирәк. Монда яктырак, анда сарырак төсләр катыштырырга кирәк дип без аны белә идек. Ләкин мин аны ничектер күреп, ну, шулай кирәк икән дип ясаган идем. Ә ул көнне ул ничектер менә болай ачылдымы? Шундый тиз итеп күренде миңа һәм хәзер дә мин балаларга, мәсәлән, кыш көне без аларның алар белән пейзажлар ясыйбыз һәм рәсемгә төшергәндә кар бит ак түгел. Һәрбер рәсемне карасагыз, анда кар кай җирдә зәңгәррәк, кай җирдә сарырак, кай җирдә ничектер алсу төстәрәк. Мин әни кеше буларак сорыйм әле, ул балалар анда туңмыйлармы соң кыш көне пейзаж ясап утырганда? Юк, без аны, әлбәттә, натурадан түгел. Ә, натурадан түгел. Мин натурадан дип уйладым, ярар. Ә натурадан төшерәләрме алар болай җылы вакытта? Кечкенә балалар өчен ул әле авыррак, әйе, иртәрәк, 6-7 яшьтә. Ул 8-9 яшьтә инде аларга берәр фруктлар куярга була, әйе, натюрморт шикелле әйберләр. Аннары инде үсә баргач, ничектер ул тагын да элементлар өстәргә була инде. Ә балалар, кечкенә балаларга алар күбрәк фантазия аша ясыйлар инде үзләре ничек. Балалар Диләрә апаларыннан бик күпне беләләр. Ә балалар Диләрә апаларын нәрсәгә өйрәтә? Балалар белән эшләү ул шундый кызыклы тәҗрибә минем өчен. Балалар, мин әйткәнемчә, алар бик гади. Алар ихласлыкка өйрәтә безне, шулай бит? Һәм алар ничектер үзләренең хисләрен яшермиләр. Аларга ошамый икән, алар кычкыралар. Ошый икән, алар көләләр. Ә олы кешеләр күбрәк, ну, ничектер тынычрак, хисләрен, әйе, йомыграк, әйе. Һәм балалар үзләренең шул рәсем ясаган арада төрле историяләр сөйлиләр. Аларның мәктәпләрендә, өйләрендә нәрсә була икәнен шундый тиз рәвештә юмор белән шундый кызыклы итеп э, бирәләр. Димәк, безгә олыларга да алардан шуңа өйрәнергә кирәкме? Әйе, минемчә. Хисләребезне яшермәскә, әйме? Ачыграк булырга һәм э, дөньяны ничектер матуррак күрергә. Миңа калса, синдә әлеге сыйфатлар җитә, син гел елмаеп торасың, ачык кеше, сөбханалла. Балаларны фәрештәгә тиңләү дигән нәрсә бар. Әйдә, даими сәхифәбезне карап үтик, бүген фәрештәләр темасы. Фәрештәләр, беренчедән, алар нурдан яратылган. Һәм алар адәм балалары кебек яки җеннәр кебек нәсел нисап итеп таралмыйлар. Ягъни алар хатын җенесе һәм ир җенесе дигән нәрсә юк. Һәм алар яфалуна ма юъмарун. Аллаһ Тәгалә кушкан һәр нәрсәне үтиләр. Һәм алар беркайчан ла ясун Аллаһ гөнаһ кылмыйлар. Аларда гөнаһ дигән нәрсә юк. Аларда нәфес дигән нәрсә юк. Алар белмиләр, гөнаһ нәрсә икәнен дә белмиләр алар. Һәм гөнаһ эшләнә торган урыннар булса яки әшәкелек була торган нәрсә, ул алар аннан андый җирдән качалар. Мәсәлән, кайда фәрештәләр юк, кайда нәҗесләр күп. Нәҗесләр булган җирдә, пычрак булган җирдә, анда җеннәр күп. Андый җирдә фәрештәләр юк. Шул ук, мәсәлән, мунча булсын, шул ук бәдрәфләр булсын, анда фәрештәләр юк. Анда фәрештәләр керми. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва әйтәдер дә, озак итеп бәдрәфтә утырмагыз. Озак, озак итеп мунчаларда утырмагыз дип. Менә чөнки анда фәрештәләр юк. Анда, андый җирдә җеннәр бик күп җыела. Күбрәк фәрештәләр булган җирдә булырга тырышыгыз, ул да булса мәчетләр. Мәчетләрдә фәрештәләр бигрәк күбрәк. Алар нурдан яратылган, алар күзгә күренми. Әмма Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, һәрбер кешенең ике фәрештәсе бар диде. Ракиб һәм Атид дигән. Алар ике якта безнең утыралар, язып баралар безнең хәерле һәм хәерсез гамәлләребезне, гамәл дәфтәргә. Һәм кыямәт көнендә без Аллаһ каршына баскач, алар конвой кебек безне тоталар. Һәм инде алып баралар Аллаһ каршына. Анда сезнең бөтен гамәлләрегезне Аллаһ Тәгалә күрсәтер күзегезгә. Вот менә шушы син нәрсәне эшләдең, хәтерлисеңме? Әгәр дә адәм баласы, әйе, хәтерлим, я Раббым, гафу ит инде мине дип, әзрәк булса да, анда да түбәнчелек күрсәтсә яхшы булыр иде. Кайвакыт кеше анда да Аллаһ Тәгаләгә каршы бара. Юктыр, мин аны эшләмәдем, дип әйтә, әйтә башлый. Ул вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә, Әл-яума нахтиму аля афвахихим. Авызларын җабыгыз дип. Һәм ва тукаллимуна айдихим ва ташһаду арҗулухум. Куллары һәм аяклары сөйли башлый ди. Теге яки бу нәрсәне эшләгәне турында. Шуңа күрә бу фәрештәләр, алар җирдәге фәрештәләр бар, җирдә генә яшәүче. Күктәге фәрештәләр бар. Иң бөек фәрештәләрдән саналалар ул Җәбраил алейхиссәлам. Ул бер һәрбер пәйгамбәргә вахи иңдергән, ягъни китап иңдергән фәрештә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә дә Коръәнне иңдергән, вахи иңдергән фәрештә ул Җәбраил алейхиссәлам. Ул шушы бөтен фәрештәләрнең хуҗасы була инде, рәисе була. Аннары Микаил фәрештә, ул һава торышын һәм менә шушы өлкә белән бәйле булган нәрсәне күзәтеп тора. Табигать мәсьәләләсе, мәсьәләләрен, табигатьтә булган менә шушы торыш, һава торышлары һәм башкалар. Һәм инде бар Исрафил фәрештә, ул кыямәт көнендә сурга өрә дип әйттек бит инде без, кыямәт турында сөйләшкән идек. Һәм инде менә шул кыямәт көнендә сурга өрүче фәрештә Исрафил алейһиссәлам була инде. Ул менә шушы сурны, сур, вас трубят в трубу диләр инде аны русча. Менә шушы сурны күтәреп тора. Аллаһ Тәгаләнең әмере килгәч үк, шунда берне генә өрә, җирдә бер исән җан калмый. Бер менә шушы тавыш була, бөтенесе дә һәлак булачак, берсе дә калмый. Һәм инде соңгы фәрештә ул да булса, аны халыкта Газраил фәрештә диләр. Коръәндә һәм сөннәттә андый исем юк. Аны халык биргән аңа шундый исем. Кайбер галимнәр әйтәләр, ул фарсылар бирде дип. Коръәндә ул мәләкул мәүт дип килә, үлем фәрештәсе дип. Ягъни һәрбер кешенең яки җеннең яки шул ук фәрештәләрнең, шул ук хайваннарның үлем вакыты җиткәндә Газраил алейһиссәлам аларның җаннарын ала ди. Бер үк вакытта берничә кеше үлергә мөмкин, берничә хайван үлергә мөмкин. Ничек инде алар аларның җаннарын алырга өлгерә дип э, шундый сорау бирә, э, бирәләр. Менә кайвакытта өстәлдә э, ята ризыклар тастымал өстендә. Менә тастымалны кайвакытта моны раз җыеп алырга була бит менә бөтенесе. Бер бер үк вакытта. Шуның шикелле бер үк вакытта менә шулай торып җанын алырга мөмкин Газраил фәрештә өчен ул аңа авыр түгел. Аларның йөрүләре, аларның скоростьлары бик зур. Тизлеге, бик зур тизлек белән йөриләр алар. Э, һәм инде газап фәрештәләре бар. Кабердә сорау алучы Мөнкир һәм Нәкир фәрештәләре бар. Рәхмәт фәрештәләре бар. Әйтә безнең әбиләребез догалар кылар иде. Рәхмәт фәрештәләре каршы алсын иде дип. Алар инде үлем вакытында килгән фәрештәләр. Кайвакытта газап фәрештәләре дә килергә мөмкин. Шуңа күрә кешенең ничек яши, менә шулай каршы алалар инде аны. Фәрештәләр менә шуның белән аерыла. Аларның нинди э, менә шу э, төп әһәмияте һәм вазифалары менә шушыннан гыйбарәт. Хөрмәтле тамашачылар, тагын бер тапкыр исегезгә төшерәбез, бүген Хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта Милли чәчәкләр студиясе флористы Диләрә Гафиятуллина. Диләрә, син бит әле тегү эше белән дә мавыгасың икән. Менә шушы баш очындагы чалмаң үзең теккән бугай, шулай бит? Әйе. Э, кайчан мәхәббәт уянды менә шушы баш киеменә һәм ничек тегә башладың? Гомумән, без шулай тәрбияләнгән идек. Безнең Әби әйткәнчә, белгән эш ашарга сорамый дигән иде ул безгә гел. Һәм без бәләкәйдән үк чигергә, тегергә, бәйләргә, шундый бөтен кул эшләрен белә идек. Бакча эшләре буламы ул, өй эшләреме, алар барысы да ничектер безнең өчен гадәти хәл кебек. Ә тегә башлаганым инде бала чактан була инде шундый гади генә әйберләр. Аннары ул миңа кызык булып китте һәм мин аерым курслар үткән идем. Ләкин минем өчен выкройкалар ясап тегү ул ничектер ничек дип әйтим? Авыр? Авыр түгел, күңелсез. Ничектер. Кызык түгел. Кызык түгел, әйе. Кызык түгел. Һәм ул шундый күп вакыт ала. Мин гадәттә җиңелрәк э, тегелгән әйберләр яратам. Аларга озак вакыт. Сиңа тиз кирәк. Әйе. Кыскасы. Бүген башлап, бүген бетерәсең. Әйе, әйе, әйе. Шундук нәтиҗә кирәк сиңа. Әйе. Һәм шулай әкренләп төрле әйберләр тегәм үземә. Хәзерге вакытта шундый чалмаларга да күчтем. Син моны заказ буенча тегәсеңме, әллә инде менә үзеңә, туганнарыңа гынамы? Юк, үземә генә. Ә, ни өчен әле милли студиясендә менә чалмаларга урын юк? Минемчә, ул Әллә инде ул аерым өлкәме? Әйе, беренчедән ул аерым өлкә, икенчедән, минемчә, профессионал буларак яхшы дәрәҗәгә җитәр өчен күбрәк бер эштә ничектер бер эштә торырга кирәк. Мин 15 эшне бергә алып барып профессия итеп алсам үземә, аларны барысын да бер уровеньдә ясау бик, минемчә, җиңел түгел. Ләкин бит синең шулай шөгыльләрең күп. Син укытасың да, син флорист та, син сәнгать белгече дә. Менә бар шушы бөтен эшләреңә дә бүгенгесе көндә өлгереп яшим дип уйлыйсыңмы? Әллә инде кайбер ниятләр тормышка ашырылмый каламы? Минем, әлбәттә, планнарым бик күп. Һәм көн дәвамында, минемчә, эшли башлаганда гына көн шундый кыска дип тоела иде миңа. Бер нәрсә өлгермим, бер нәрсә эшләп булмый кебек иде. Ә хәзер мин үземнең көнемне ничектер бүлә башладым. Анда тайминг дигән әйбер бик булышты миңа. Һәм Ансы да кызык булырдыр, бәлки, Шамил Алиудиновның берничә курсында һәм бөтен китапларында да аларны укып чыккач, аның ежедневнигы да бар, миңа бик кызыклы булып тоелды. Анда көненә берничә төп эш кирәк һәм калганнары эшли аласыңмы, юкмы, шундыйрак список инде. Һәм мин үземнең көнемне дә хәзер шулайрак төзим. Башта төп эшләр, мин калдыра алмый торган. Бүген генә эшләрлек эшләр. Һәм аннары тагын нинди планнар бар? Минем хәзер без чәчәкләр студиясендә күбрәк заказ буенча эшлибез. Шуңа мин анда вакыт белән бик нык бәйләнмәгән. Дәресләр алып барганда инде анда вакыт атна саен бер үк. Шуңа күрә мин көнемне ничектер бүтәнчә планлаштыра башладым һәм үзем сайлаган берничә төп эш алар бер юнәлештә, ә мин үзем өчен тегәм, мәсәлән, чигәм, өй эшләрен эшлим, алары бүтәнчәрәк өлкәдә. Шуңа алар бер-берсе белән ничектер гармониядә торалар. Субханалла, әгәр дә кешенең төп эше бик күп булып, аның инде кайткач, өенә кайткач теләгән хоббиларына вакыты калмаса нишләргә менә? Ятып йокларга гына вакыт кала. Минемчә, ул һәр кешенең үз сайлавы. Димәк, вакытны җиткереп була. Җиткереп була, гына кирәк, теләк кенә кирәк, әйе. Чөнки күп вакытта кешеләр минем вакытым бер дә юк дип йөгерешеп йөриләр, ә ул йөгерешеп йөрүдә бернинди дә мәгънә юк. Мин элек үзем дә шулайрак идем. Нәтиҗәсез. Әйе, һәм үзеңнең планнарыңны язмаган вакытта алар барысы да башта шундый күп тоела. Бүген моны, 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 моны эшләргә кирәк диеп. Ә аны ничектер язып куйсаң, аларны вакыт белән чамаласаң, бүлгәләсәң, алар ничектер шундый кечкенә булып куялар. Сыя да куя, әйме, көн тәртибенә. Һәм план ясау, минемчә, ул бик кирәкле. Уңайлы. Һәм Димәк, син көн саен иртә белән торгач, көн тәртибен язып чыгасың. Әйе, иртә белән я кич белән. Көн саен язасың? Гомумән, ул минем, менә мәсәлән, бүген киләсе атнага да берничә планнар бар. Һәм алар шундый төп әйберләр атнадан атнага күчә, яңа әйберләр инде өстәлеп бара. Аны бер башлап җибәргәч, ул ничектер үзеннән үзе бара кебек. Мин хәзер ансыз үземне ничектер югалыбрак хис итәм диергә була инде. Аңлашылды. Диләрә, Коръәннең Зөмәрә сүрәсендә әгәр аңа гыйбадәт кылып шөкер итсәгез, ул эшегездән риза булыр дигән. Син бүгенгесе көндә тормышыңа шөкер итеп яшисеңме? Әйе, әлбәттә. Минемчә, ул бик зур бәхет. Көн саен уянып, мин шундый планнар төзи алганы ул аерым бер бүләк. Һәм ничектер һәр эшнең үз җае бар, үз бәрәкәте бар һәм ул бит белмим, шулай шулай ничектер җиңелрәк диергә буламы? Һәм эшеңне күңелдән, яхшылыктан башкарсаң, башкарсаң, әйе, алар барысы да шундый шөкер итеп башкарылган кебек. Минемчә, Кеше яхшы гамәлләр эшләсә, үз эшендә профессионал булып үссә, ул үзе дә ниндидер Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтү кебек. Аңлашылды. Ул мөмкинчелекләрне куллану. Чөнки без көн саен шул хәтле зур байлыкка ия. Һәм күп кеше аны югалтыбрак тора. Менә монысы җитми, монысы җитми, монысы җитми диеп кенә. Ә минемчә, бәхетле тормыш ул нинди дип сорау бирсәк, бәхетле тормыш ул көн саен шатлыкта гына тору түгел, тормышның төрле яклары була. Авырлыклары да, җиңеллекләре дә, бәхетле мизгелләр дә, авырлар да. Ул ашауда тәм кебек. Гел баллы әйбер генә ашап торып булмый. Кайчакта ниндидер тозлы, кайчакта ниндидер әче әйберләр туры килә һәм аларның барысында да үз мәгънәсе бар. Һәм ул авырлык булса да, аның Аллаһ Тәгалә ничек аңа нинди мәгънә куйганын, әйе, кешеләр төшенмәсә дә, ул барыбер яхшылыкка юрала. Һәм без аны сабыр гына үтәргә тиешбез, әйме, шушы безгә биргән сынауны. Әйе. Диләрә, бүгенгесе көндә тормышыңны нәрсәсез күзаллый алмыйсың? Әлбәттә, глобаль рәвештә карасак, ул көн саен уянып сулыш алудан. Сусыз яши алабыз, шулай бит. Болай шәхсән карасак, ул әлбәттә гаилә, безнең гаилә бик зур һәм без анда бер-беребез өчен терәк тә, ничектер без шундый бердәм диергә була һәм мин ул гаилә өлеше һәм мин ул бөтен гаиләсез ничектер үземне сәеррәк хис итермендер дип уйлыйм. Әйе, бик зур дисең, кемнәр инде ул? Кемнәр кемнәр инде сез? Бик зур гаилә. Гомумән, мин шәҗәрә төзегән идем. Зур эш башкаргансың. Мин хәзер 10нчы буын булам. Безнең балалар инде 11нче буын булачак. Һәм ул бөтен шәҗәрәдә хәзер булган һәм инде киткән кешеләр белән бергә 570 кеше. Һәм ул минем әти-әни ягы гына. Әле ирем ягы башланган гына, ул якны әле ничектер төгәлләнмәгән. Һәм мин үземне ничектер ул бөтен гаилә кисәге дип саныйм. Дөрес. Теге зур пазлның бер кисәге кебек, шулай бит? Пазлның бер өлеше җитмәсә, инде сурәт тулы булмый. Әйе. Һәм үз урыныңны табып, ул урында үзеңнең вазифаларын ничектер үз юлыңны тапмасаң, ул ничектер буш була минемчә. Һәм ул минем өчен иң мөһим хәзерге вакытта. Ә яраткан эшеңнән башка яши алыр идеңме? Белмим, хәзерге вакытта мин Син иҗат кешесе бит, ничек син иҗаттан башка яши алыр идең? Юк, иҗаттан башка юк, эшләр бит аерылып тора. Мин, мәсәлән, бер кайчан да яратмаган эшемдә эшләгән, эшләп караганым юк. Һәм мин аны ничектер чагыштыра да алмыйм диярлек хәзер. Һәм бөтен эштә дә сәнгать табып була. Мәсәлән, чәчәкләр булмасынмы ул, тегү булсынмы, бәйләү булсынмы. Бу иҗат, ә сине, мәсәлән, икътисадчы итепме анда, кем итеп утыртып куялар дип көне буена менә дүрт дивар арасына. Аны, ансы әлбәттә. Анда эшли алмассың Юк, мин шул уку башлавыннан ук үз юлымны сайладым. Ул Син инде кечкенәдән иҗат кешесе булам дип үстеңме? Кечкенәдән без шул әйткәнемчә бөтен кул эшләрен белә идек һәм миңа ул бик кызыклы иде. Мин аларны сәгатьләр буе бәйләп утыра ала идем. Кайбер кешенең бит түземлеге җитмәскә мөмкин. Кайбер кеше бик актив, мәсәлән, йөгерергә, сикерергә яраталар балалар. Мин тегә идем, мәсәлән. Сине тынычландыра идеме ул процесс? Әйе, минем өчен кызык иде. Мин үз кулым белән ниндидер бушлыктан бер җептән берәр матур әйбер чыгара алганым, минемчә, ул шундый могҗиза. Могҗиза, әйе, ничектер кызык. Ә син илһам каян аласың һәм илһам синең тормышыңның нинди урынын алып тора? Минемчә, илһамны бөтен җирдән табып була. Күктәнме ул, йөргән юлданмы, эшләгән эштәнме, китапларданмы. Һәм илһам нинди урын ала дип уйлансак, иң баштан, әле уку башында ук, яшьрәк вакытта, минемчә, ул ничектер менә минем илһамым бар һәм мин эшемне башкара алам дигән фикердә идем. Ләкин хәзерге вакытта тәҗрибә туплап, укудан соң, эштән шундый тәҗрибә алып, минемчә, хәзерге вакытта илһам ул ничектер 30% тирәсе, ә калган 70% ул гамәлләр, нинди адымнар ясыйсың син ул эшне башкарыр өчен, аны ничек чынга ашырасың, ул күбрәк эш. Һәм кирәк дип эшләнә. Әйе, кирәк тә түгел дип, аның кызык итеп эшлисе минемчә. Кирәк итеп түгел, аның нәтиҗәсе нинди булыр микән диеп. Ул эшнең процессы да бик кызыклы бит. Әйе, аңлашылды. Ә бүгенге көндә син нинди булырга омтыласың? Үзеңә менә үсү юлы уйлап куйдыңмы инде? Әлбәттә, планнар бик күп. Минем Болар инде язылып куелганмы? Кайберләре уйда гына әле. Ай саен диярлек берәр яңа курслар, белем алулар, тәҗрибә күтәрү. Флорист буларак та мин инде ничә 6 ел, 6-7 ел тирәсе укып чыкканыма флорист булырга диеп. Һәм хәзерге вакытта Казанга да күп профессионал флористлар килә. Син аларга йөрисең инде мастер-классларга? Мастер-класслар кебек. Мәскәүдә, мәсәлән, ел саен флористлар өчен чемпионат уздырыла. Син шунда катнашасыңмы? Катнашу юк. Мин анда караучы булып барган идем. Аны ничектер өйрәнеп торасың. Әйе, алар анда мастер-класслар да уздыралар һәм ничектер барыбер яңа юнәлешләр, анда Европадан килгән флористлар бар, Рәсәйдән, бөтен төрле шәһәрләрдән һәм һәрбер кешенең үзенең стиле, үзенең яңалыклары. Һәм шул европача чәчәк бәйләмнәренә безнең милли тасманы бәйләп куясың да, татарчага әйләнә дә куя. Аңа ниндидер аларның тәҗрибәсен алып, аны шундый милли рәвешкә борып, аны шулай итергә була, әлбәттә. Үзебезнеке итергә була. Мәсәлән, выездная регистрация диләр инде аны русча. Татарларда бит ул юк, никах укыту бит алай урамда узмый. Ничектер кунаклар алар бөтенесе өстәл артында утыралар. Регистрация уздырганда ул еш урамда булырга мөмкин. Һәм кунаклар рәтләп утыралар. Ул Европадан килгән үрнәкләр. Үрнәк, әйе. Хәзерге вакытта без андый регистрацияләргә дә милли төс кертә алабыз. Мәсәлән, чакыруларның ясалышына бизәкләп, татар телендә язып. Һәм ул... Аннан соң баннер бар бит әле фотога төшә торган. Баннерлар, әйе, әлбәттә, ул фотозонада элементларга милли орнамент кертеп, мәсәлән. Һәм ул ничектер татарча рәвешле була, ләкин аның ләкин формасы, әйе, заманча, хәзер кирәкле. Барыбер бөтен күп парлар бит никахлашу гына түгел, регистрация да узалар. ЗАГСта шундый государственный регистрация. Әйе, дәүләт регистрациясе була инде. Һәм ул барыбер ничектер милли рәвештә ясыйсы килә аны күп парларның да. Ихтыяҗ зур булгач, бу куандыра. Димәк, миллилек, милли үзаңы бүгенгесе көндә татар халкының үсеп бара дигән сүзме бу? Шулай ихтыяҗ артканнан арта баргач инде. Минемчә, әйе. Күп вакытта, әлбәттә, менә без Печән базарында катнашкан идек Милли чәчәкләр студиясе белән инде берничә ел. Анда күпме татар дизайнерлары бар. Аларда нинди генә әйберләр юк. Чәчәкләр генә түгел, анда Әйе, анда инде киемнәр, бизәкләр, китаплар, шундый зур направление дияргә була инде. Төрле юнәлешләр бар. Ул Печән базарына күпме кеше килә, аларны санап бетермәслек. Һәм минемчә, без Милли чәчәкләр студиясен ачканда да ул ниндидер яңа сулыш булып киткән кебек иде. Ничектер без аны кирәкле итеп хис иттек. Әйе, бу чыннан да кирәкле юнәлеш. Ә бүгенгесе көндә сез әлегә Казанда, гомумән, Татарстанда сез бердәнбер генә бит әле, әйеме? Шундый милли юнәлештә, мин белгәнчә, әйе. Хәзер бит күп кибетләр, кафелар татар исемнәре бирәләр дә, ләкин аларның эчендә ниндидер тирән мәгънә табылмый дияргә була инде. Ул тышы татар, эче татар түгел дияргә. Ну, анда ничектер белмим. Аларның исемнәре дә татар булганга ул бик шатландыра. Чөнки э, кешеләр кызыксына бара. Без мәсәлән котлау хатлары ясыйбыз да, кайберләр кайбер кешеләр килә дә, монда нәрсә язылган дип сорыйлар. Аларга рәсеме кызык, ничек э, сурәтләнгән, алары кызык. Ләкин алар аны аңламыйлар, аларга кызык. Э, димәк, алар татар теленнән бер-ике сүз өйрәнеп китәләр. Әйе, димәк, сез әле тел өйрәтүче дә, татар теле өйрәтүче, пропагандалаучылар. Без э, мин татарча сөйләшәм акциясенә кечкенә генә тәрҗемә битләре ясаган идек, анда чәчәкләрнең төрле исемнәре. Русча ничек, татарча ничек була икән. Алары да кызыклы булып тоелды миңа үземә дә, мин чөнки флорист буларак күптәннән эшлим, миллигә менә 4 ел, миллигә хәтле мин татарча чәчәкләрне бер кайчан да атамаган идем. Ул ничектер Ну, кайберләрен беләм, беләм, юк, юк. Ул эштә кирәкми иде. Ә хәзерге вакытта ул безгә кирәк. Ә бөтен чәчәкнең дә татарчага тәрҗемәсе бармы? Юк, әлбәттә. Чөнки алар күбрәк Европа иленнән килә. Мәсәлән, эустоманың бит инде татарча тәрҗемәсе юктыр. Европа иленнән килгән чәчәкләрнең э, тәрҗемәсе юк. Ә бездә дә үскән чәчәкләрнең тәрҗемәсе бар. Мәсәлән, пион ул чалма баш. Шундый кызыклы тәрҗемәдә. Һәм ул безгә үзебезгә дә кызыклы иде без аны башлаганда. Әйе, әйе. Син бит инде бүгенгесе көндә тормышта, шулай бит, кияүдә диләр. Ә кияүгә чыкканчы синең укучыларың, э, сәнгать мәктәбеңдәге укучыларың сине үзләренең туганнарына, абыйларына бик димләп дәшкәннәр дип ишеттек. Бу инде чыннан да балаларның ихласлыгы ничектер көлдерә, елмайта. Ә син үзең менә бу әйберне ничек кабул иттең? Ул шундый кызык иде минемчә. Балалар, гомумән, алар төрле сораулар бирәләр. Миңа дәрес алып барганда да дәрескә кагылмаган сораулар. Алар инде бигрәк тә кызыклы алар өчен. Әйе, һәм аларның логикасы минем өчен кызык иде. Ул кыз миннән сорады, сез кияүдәме? Иң баштан ничек башланды ул? Без чәчәкләр ясаган идек. Һәм мин аларга әйтәм, менә кызларга да чәчәк бүләк итәләр. Ул миннән сорый, ә сезгә кем чәчәк бүләк итә? Мин әйтәм, әтием. Ә сезнең ирегез юкмы дип сорады ул миннән. Мин юк дидем. Ә ул аннары кулыма карап, әйе, сезнең балдагыгыз юк, димәк, ирегез дә юк. Минем бер абыем бар, аның да балдагы юк. Димәк, сезгә кавышырга кирәк дигән иде ул. Ә минем өчен ул шундый кызык булып тоелды, чөнки балага ул ике факттан башка бөтен Бүтән бернинди дә фактлар кирәк түгел. Яшь булсынмы ул, карашлар булсынмы. Алар өчен бөтен нәрсә бик гади. Һәм күп вакытта, минемчә, олы кешеләр үзләренә үзе проблемалар тудыралар дип уйлап куйдым мин ул вакытта. Чөнки балалар өчен бөтен нәрсә шундый гади. Шул ике факт җитә, җиткән аның өчен без. Балдагың юк, балдагы юк. Кавышыгыз. Әйе. Ә без нәрсәләр уйлап чыгарабыз? Э, характерлар туры киләме, юкмы, кызыксынулар бармы бер төрле. Менә балалар кебек булырга кирәк. Алары мөһим булса, э, күп вакытта кирәкмәгән сораулар да туа. Анда 15 елдан без кайда яшәшәкбез дигән. Ә шулай да кияүгә чыкканда, егет белән кыз кавышканда, нәрсә соң иң мөһиме? Син менә нәрсәгә игътибар итеп сайладың иреңне? Ой, шундый авыр сорау. Э, без э, танышканнан соң э, берничә айдан инде гаилә булырга дип уйладык. Без озак танышып йөрмәгән идек. Һәм минемчә, ир кеше ир кешедә перспектива булырга тиеш. Һәм мин хатын-кыз буларак аның янында үземне ничектер сакланган булыр, әйе, ышанычлы булырга тиеш. Һәм ул факторлар тормыш коруда бик мөһим дип уйладым мин. Һәм ир кешедә перспектива булырга тиеш, әлбәттә. Менә син бит инде иҗат кешесе, ә ул нинди хезмәт иясе? Ул машиналар Димәк, иҗат белән ул гомумән Юк. Аның юк уртаклыгы. Ну, аның иҗат белән кызыксынуы бар, ләкин ул аның төп эше түгел. Һәм белмим, минемчә, Гаилә корганда мин ул ир кешегә ничек үсергә һәм ничек ачылырга булышырмын дигән сорау туган иде миндә. Һәм мин аңа һәм без бергә булгач, Безнең гаилә үсә алырмы дигән сорау туган иде минем. Син шушы сорауларга җавап таба алдыңмы? Әйе. Димәк, уңай якка ачылган бу э, сораулар. Алла бирсә, сез бергә шәхес буларак бергә үсергә насыйп итсен сезгә Ходай. Һәм син тапшыру барышында, әгәр дә мин кешегә ниндидер бәхет чаткылары, бәхет мизгелләре бүләк итәм икән, димәк, минем көнем юкка узмаган, э, дидең. Бүгенге көнең синең һич тә юкка узмады, Диләрә, чөнки син безгә бәхет мизгелләре алып килдең, позитив алып килдең. Сиңа бик зур рәхмәт моның өчен. Бик шат, рәхмәт. Рәхмәт үзеңә. Милли студиясенең клиентлары артып торсын, миллилек, милли үзаң татар халкының һәрвакыт артсын, үссен иде. Шушындый теләкләр белән синең белән саубуллашабыз. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә. Исән сау. Хөрмәтле тамашачылар, шуның белән бүгенге чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Исән сау булыгыз. Матурлыкны күрә белеп яшәсәк иде.